Татарстан Яңа Гасыр каналы да тамашачылар өчен бүләк әзерләде. 31 көн эшләми. Безнең бүләк ул әлбәттә иҗат җимеше. Мәхәббәт хакына фильмын сез бик тиздән күрә алачаксыз. Әлегә ул бүләкнең матур тышын тәкъдим итәбез. 57-нче күренеш, 1-нче кадр, 1-нче дубль. Киттек. Мәхәббәт хакына. Яңа Гасыр каналында Яңа ел бәйрәмнәреннән соң тәкъдим ителәчәк фильмның исеме шундый. Ул Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча төшерелә. Музыкасын композитор Зөлфәт Вәлиуллин иҗат итә. Режиссеры Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Нурания Җамали. Темасына килгәндә, мәхәббәт темасы, рәсмә менә яшьләр әз генә юк нәрсәне дә зурайтып, бер-берсен кичерә алмыйча зур ялгышлыклар эшлиләр. Менә шул ялгышлыклар булмасын дип төшерелгән фильм бу. Бераз гына үрнәк алып шулардан үзләренә гыйбрәт алып, шул ялгышлыкларны кабатламасыннар дип. Актерларның кайберләре тамашачыга театр, телевидение аркылы таныш булса, кайберләре өчен фильмда катнашу беренче тәҗрибә. Төп рольләрнең берсен медицина университетының 3нче курс студенты Әдилә Нәбиуллина башкара. Бер халәттән икенче халәткә чыгырга авыр булды миңа. Чөнки син бер халәткә генә үзеңә настрой бирәсең, аннан соң икенчегә күчергә әллә ничек күчә алмыйсың, шул халәттә каласың. Ә менә Фәннур Фатыйховның клипларда төшкәне булган. Ул да хисләрне дөрес бирә алдыммы, тамашачы ничек кабул итер микән дип борчыла. Якыннар ничек кабул итәчәген сериал чыкканнан соң беләчәкбез инде. Кемләндер бәлки ярләшергә туры килер, кемнәрдер җылы кабул итәр. Фильмны ноябрь башында төшерә башлаганнар. Эшләре инде төгәлләнгән дә булыр иде. Тик табигатьнең режиссерга буйсынмавы комачаулый. Кызганычы шул, кар юк, менә Яңа ел фильмын карсыз төшерү бит инде күңелле хәл түгел. Барыбызның о кар епшик кар булганы, явып торганы күрәсе килә, ябалак кар яуганы күрәсе килә бит инде әйме. Шуңа күрә менә белмим, көтәбез инде кар яуганны. Кастинг ясалган, актерлар бар, төшерү урыннары билгеләнгән, фильм өчен кирәк-яраклар табылган, эшләр гөрләп бара. Әмма кайбер кешеләр ярдәм итмәсә, буларның берсе дә булмас иде. Фильм төшерү кебек җаваплы эштә продюсерларның булуы зур роль уйный. Нурания Җамали эшмәкәрләр Равилә Шайдуллина һәм Миләүшә Сәләхетдиновларга бик рәхмәтле. Бу миңа беренчедән менә моны бөтен халык, бөтен илдәге генә түгел, дөньядагы безнең халкыбыз карыймы. Мин шуннан менә шушы халыкка миндә әз генә булса да, минем дә бит өлешем керә дип шуңа мин сөенеп яшим. Геройлар мәхәббәт хакына нәрсә эшләргә әзер. Фильмны без Иске Яңа елда Яңа Гасыр каналында күрә алачакбыз.